табигатька куркыныч яный. Бабай, ул җәнлекләр, үсемлекләр, кош-кортлар тик торганда ник юкка чыгалар соң? Дип кызыксынды Айдар. Үзең гел, дөнья иркен, дөнья киң дисең ич. Нәкыйб карт елмаеп куйды. Кара син, бабасының яраткан әйтемен нинди оста итеп куллана белде. Эш шунда да шул, дип башлады бабасы салмак тавыш белән. Дөнья иркен, дөнья киң иде дә, тарайыбрак китте бит әле. Хәзер ылан җир йөзендә халык саны гаять тиз арта. Әле кайчан гына җирдә 4 миллиардка якын кеше яши иде. Хәзер аларның саны 5 миллиардтан да артты. Бабай, шуларның берсе мин? Дип шатланып кычкырды Айдар һәм горурланып күкрәген киерде. Син сыбызгы борын, син. Менә шулай безнең җир дип аталган планетабызда һәр ел саен 80-90 миллион кеше үсәлә тора. Шул ук вакытта кешенең техника белән коралланы үсә. Әле мин малай чакта гына тракторларның саны бармак белән генә санарлык иде. Җирне ат белән сыерәлә иде. Хәзерге буын атларны онытып бетерә язды. Автомобиль, мопед дигәннәрне генә кара әле син. Бот буе бала-чага матайга атланып чаба. Әйтерсең туганда ук машина йөртергә өйрәнеп туган. Күккә генә кара син, самолетларның, вертолетларның, спутникларның нинди генә төре юк.